Урада байрамы мусулмандардың төп ике байрамдарының береһе булып тора. Бұл байрамды билдәләү Мөхәммәд пәйгамбәр заманынан 624 елдан алып башлана. Төп байрамдардың береһе бүген Мурак мәсетендә уза. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Бұл күнді районыбыздың бөтә мәсеттәрендә байрам хөрмәтенә диндардар гыйбадәт кыла, иртән байрам намазына баса. Шулай ук бұл күнді тугандар менән осрашалар, бүләктәр бирәләр һәм изге теләктәр әйтәләр, кунакка сакыралар. Безнең иҗади төркем Мурак мәсетендә урада байрам мәлен күзәтте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мусулман кардәшләр, урада гаете менән һезне ысын күңелдән котлайым. Әлхәмдүлилләһ, без ай буе урада тотып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен урада тотып, тәннәребез зәгыйфләнһә лә, нисектер хәлһезлек кисерһәк тә, рухи көч алдык. Үзебезгә шул тиклем иманыбызны арттырдык һәм шуның өчен без шөкер итеп, бүген менә гаит намазы укып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер йөзеннән һәм дә тәкбир әйтеп байрам итәбез. Бүген хәзер иртәнгә шу гаит намазынан һоң сәй эсү буласак мәсеттә. Рәхим итегез һәм шулай ук балаларга байрам үткәреләсәк. Урада байрамы бөтәбезгә лә иян тыныслыгы һәм үз көсебезгә ышанысты алып килһен. Яңа көс, дәрт һәм илһам өстәһен. Барыгызның да йорттарында йылылык һәм бәхет, дуслык һәм изгелек, тыныслык һәм именлек булуын теләйбез. ولا حول ولا قوة إلا بالله